Олдағы видеозмабыз сементаль тұқымлы үгізлер үстіруші буадан еш фермер Ринат Шайхаттаров турында. Август ақырында мүгізлі әрі тірлікнің бірінші партиясын олып қайтқаннар ел ақырына қадар хужалық жетекшісі аларны бош соның 800-ге қадар орттырға планлаштыра. Бұл мақсатқа үстеме биналар да түзіліп келе тұқымлы үгізлер үстіру үзіншіліктері турында хабаршыбызда білішті. Менә алар тыныч хылыклы тиз үсә торган үгезләр, үтәл җилне яратмыйлар, бәйсез асрауда торалар. Ашарга да билгеле бер вакытта һәм бер рәткә тезелеп кенә киләләр. Ферма мөдире Наталья Никитина аларның рационында нәрсә булырга тиешлеген яхшы белә. В рацион входит сено. Аларның рационына печән, сенаж, премикс, арпа һәм бодай керә. Аларны бергә кушып үгезләргә бирәбез. Мандай тәрбия булганда үгезләр тәүлегенә килограмм ярымга кадәр артым бирә. Ире мөгезле терлекләрнең аппетиты, эмоциональ халәте һәр вакыт күзәтү астында. Моннан тыш барлык ветеринария чаралары да вакытында үткәрелә. Ветеринар у нас заведующий фермы, она... Бездә ветеринар ферма мөдире, шулай ук Башкортстаннан килеп ярдәм күрсәтүче аудитор компания бар. Алар график буенча кирәкле процедураларны үткәрәләр, вакциналар ясыйлар. Казаннан да җирле ветеринарлар да киләләр. Әлеге эш бинаның берсе генә куллануда, калганнары әзерлек стадиясендә. Аларның гомуми сыйдырышлыгы 1000 башка кадәр тәшкил итәчәк. Фермер бу потенциалны ел ахырына кадәр кулланырга планлаштыра. На сегодняшний день мы планируем. Бүгенге көнгә без тагын 700 баш мөгезле рәтерлек алырга планлаштырабыз. Гомумән 1000 башка кадәр җиткерәсебез килә. Аларның саны 800-дән дә аз булмаячак. Фермер үгезләрнең беренче партиясын Башкортстаннан алып кайткан. Яңаларын алу буенча эзләү алып бара. Мөгезле рәтерлекнең ит токымлысына басым ясалачак. Алсу Сәмигуллина, Сирин Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.